Гашыйк идең язгы бураннарга, гашыйк идең җәйге рәшәләргә. Исмеңне онытмаслар әле гашыйк җаннар җирдә яшәгәндә. Син киткәч тә дөнья матур булыр, моңсуланыр аккыш күлегенә. Аккыш булып бер кайтырсың әле. Ышанмадык синең үлемеңә. Ышанмадык шагыйрь синең үлемеңә. Көзге җилләр алып килсә дә бу авыр хәбәрне, ышанмадык җилләренә. Мең үләм, мең тереләм дигән идең, өметләндек ирексездән атлап барган рәхимсез, аяусыз вакыттан чигенергә, кызганырга, туктарга ялындык, ялвардык, үтендек, алдандык. Бүтән булмас дидең. Соңгы җырыңны ак кәгазь яктысына салдың син, шагыйрь үзгәрткән. Әмма синсез үксез калган дөнья тынып калды. Күптән инде, күптән ирек даулап, чатырларга байрак элгән юк. Тукай әйткән, татар йоклагандыр. Уянырмы бер чак, белгән юк. Күптән инде, күптән очрашкан юк. Үткәннәргә кире кайту юк. Хыяллардан кырган дәүләтендә батулла бар, әмма бату юк. Халык аны яратмады түгел, бик яратты. Гадел сүзе, зиһененә килгән фикре, сүнмәс яшьлек дәрте, кан кайнарлыгы, рух ныклыгы өчен яр итте. Хаксызлыкны күреп ярсыган, матурлыкны күреп тезләнгән шагыйрьнең бу дөньяга мөнәсәбәте, аның әрнеше, кайнышы, кыйналышы, иҗады явы давы каләмгә төшеп, йөрәк пәрәсеннән бәреп чыккан халык җырына әверелде. Бакчалардан былбыл качса, күлләр тисә алма агачка, кайгы төшсә безнең башка, бер кайгыны бишкә әйбүләек. Кайгы төшсә безнең башка, bir kaygını bişke ey bulayı. Şul kadar iyi kişinin күңеленә тирән кирип, аның bütün пишмакларында хис-тойгыларын билеп алып, үзенең әсәрләрендә гәүдәләндергән шагыйрь. Менә монысы лирик ягы. Бик күп әсәрләрен мисал итеп китерә алыр идем. Икенчесе сәяси лирика. Тегесе йөрәк тарафыннан кешенең күңел хисләрен сурәтләү булса, публицистикасында ул инде әлбәттә татар халкының менә шушындый яшәргә тиешлегенә, чәчәк атарга тиешлегенә дан җырлый. Туган ягын табигать, туган ягына гашыйк булган, туган ягына үзенең исән чыгардыгы мемориал, һәйкәл шикелле авылын тергезгән кеше бар ул. Менә шул авылына гашыйк булып ул әйбит Зәй турындамы, авылы Ташлык турындамы, Түбән Кама турындамы, кешеләре турындамы, әйбит шу искиткеч матур әйбит шигырьләр язды. Мин шуңа күрә әйттем дә аны инде. Шәҗәрәдән Разил әйбит мәсьәлә ашык, Зәйдән илһам ишкән әйбит сезнең авыллар, бирәктә Ташлык, ял шыгыл васыяты шул. Әйбит бер кашанда азыксыз булмас, әйбит мул уңар шигъри ашлык. Ягъни бу айларда каралганы булмас, шигъри ашлык, милли ашлык дигән сүз. Менә Таҗиттан яхшы шул якларда укытып киткән. Айнаны харак сөйләшәдерим. Менә шуңа күрә улар изге Худайның әйбит рәхмәте төшкән яклар ул, халкыдан гаҗәеп талантлы, матур халык инде. Разил үздә матур кеше дөньядан дәде. Ашык кеше иде. Бүтән шигырьләрдә торган дигән шикелле. Һәм шигырьләрендә дә шундый ашык кеше иде, ягымлы кеше иде, матур кеше иде. Ниләр языйм әнкәй, ни җибәрим,
Бар булганым кара һәм каләм, 70 тиен юлы шигыремнең шигырьләтәгенә җибәрәм. Үпкәләмим, сөйләмәдең диеп, Уитмен һәм Лорка турында сырыйлым, әнкәй зәй артында, күк белән җир нигә ырына? Иҗат яктылыгына, аның алтын очларына юл эзләгән гади татар авыл баласы, тирләгән, сусаган, аты белән бер тәртәгә җигелеп тормыш дигән дилбегәне тартканда, карлы бураннар, чакыр-чокырлар аша ул үз буразнасын сала килә. Бу озын-озак юлның авырлыгын сизгән микән ул? Юктыр, мөгаен. Чөнки шигърияттән дә авыр, шигърияттән дә җиңел, шигърияттән дә сагышлы вә шатлыклы, шигърияттән башка ул үз тормышын күз алдына да китерә алмый. Кире баш урыс капкаларны, кирсен кунак безнең өйгә дә, авылда туй, тракторчы җигет сыер саучыга өйләнә. Урамнар тар булган егетләргә, җир агыла басу ягына, бии бабай, кеше күлдермә дип, еламсырап әби ялына. Әмма дөнья куа-куа бәргәләнеп, суккаланып күпме генә йөрмәсен ул, тәүге тапкыр аяк баскан нигезенә, зәй буйларына, хәтфә болыннарына һәр вакытта тугры булып кала. Монда аның яшьлек дуслары, монда аның болашак хатирәләре, монда аның газиз туган туфрагының җылысы. Сабан туйларда кайткан вакытта, сабан туй биткәч, аның әнисе Таһир апа һәрвакыт алмас кая ди. Ул инде матур итеп, тәмле итеп, зур итеп, пишмаклар пешереп көтеп торадыр. Разил һәрвакыт әйтәдер. Әллә минем әни сине миңа караганда да яратам икән әллә ди. Гел синең турыда гына сөйләде. Без шундый менә шулай туганлашып биткән идек инде аның белән. Бәләкәй чактан ук бергә бер партада укыйм. 11нче класска хәтле. Инде монда килгәч бер аерылгысыз һәрвакыт элемтәдә булып, ул мин җырлыйм, баянда уйныйм, ул уйныйсы килә, җырлыйсы килә. Ул шигырь яза, минем шигырь язасы килә бит. Бергәләп утырып төннәр буе әле мәктәп радио үзелендә без шигырьләр яза, тәнкыйтьли алмастай шигырь язды абзагыз дип. Шундый ялкынны шул вакытта безгә нитергә сиңгән иде халкыбыз турында уйлану һәм барлык язмышыбыз менә шуңа береккән булырга тиешлеге шунда ук салам. Без аны аңлап та эшләмәгән. Ләкин без менә шундый рухта тәрбияләнгән булып чыктык. Кешелек хәтерен һәр гаилә, һәр буын, нәсел тамырларын, аның үсентеләрен, гөлләрен, алма чәчәкләрен, халык тарихын саклаучы урыннар зур калаларда түгел, йөрәккә якын булган салаларда, җир кадерендә кеше кадере диләр. Әгәр дә республика тарихы һәр авыл тарихыннан җыела калса, без гадел тарихка ия булыр идек дип аның әйткәне бар. Җилләр уйнаган, буш яткан, чүп үләннәре үскән, ташландык авыллар, тынсыз зиратлар аның рәнҗеше, күз яше. Разил Вәлиев инеш буендагы калкулыкта 400 еллык тарихы булган үз туган Ташлык авылының тарихын барлар өчен, замана җилләреннән аның милли рухын саклар өчен, яшәтер өчен, көчен, дәртен, мөмкинлекләрен кызганмый. Төбәк музеен, яңа китапханә, клуб, мәчет салдырырга булыша, мәктәпкә кочагы белән китаплар алып кайту дисеңме, спорт җиһазлары белән тәэмин итү дисеңме, хәтта гади генә авыл объектларының бизәкләрен Казан реставрация остаханәсендә эшләтеп кайта бит ул, гөрләп торсын, күркәм булсын халыкның яшәеше, булмышы. Түбән Кама шәһәрендә үзәк китапханәнең бинасы да, татар драма театры да, югары Чаллы, Каенлы авылларының мәдәният йортлары, Кама аланы бистәсендә мәктәпләр, балалар бакчалары да аның ярдәме белән сафка бастырыла. Кемнең хәтерендә калган? Халык хәтерендә уелган. В истории Камских полян мен әйтәсем килә инде, что Разил Исмәгыйловичтан булышкан
кеше, күп булышкан кеше. Мы даже не знаем, потому что ул күп эшләде. Без аның белән бергәләп объекты образования капитальный ремонт эшләдек, детский сады капитальный ремонт эшләдек. И последний раз Разил Исмаилович эшләгәндә безнең бар Камский полянада культурный центр Шулмансу полностью капитальный ремонт вне программы. Президент Рустам Нургалиевич белән лично үзе сөйләшәдер, объясняет әдер. И вот шундай яхшы, жақын кеше ул безнең өчен. Ул иң элек үземнең туган якта, үземнең туган авылымда мине санамыйлар икән, мин ул чакта дөрес яшәмәгәнмен дип әйтәдер. Шуның өчен үз авылын, үз туган йортын бик яратты һәм һәр даим кайтып йөридер. Аның белән без Әтәш тауына менәдер дә, шунда бүтән зәй елгалары, бүтән авыллар күренеп, шунда гызурланып, хисләнеп утырадыр. Менә күңелем минем бүген җылый. Нәрсә әйтәсем килә? Ул башладык без аның белән берлектә авылдашлар белән буа салудан. Бер җырт җанды да шуннан китте. Буа салып, мәҗит салып, клуб салып, балалар бакчасы, бүтән нәрсәне авылга ул Бик Ватан сугышында үлгән авылдашларына һәйкәл салуда да. Бар нәрсәдә катнашты. Шуңа минем әйтер сүзем дә юк. Бик зур кайгы безнең халык өчен. Ялый, сугыша җирдә. Акыл күпме җавап эзләгән. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген. Я булмаса, үзем үзгәрәм. Һәр кеше кылган гамәлләре өчен җавап бирергә тиеш. Беренче иң зур җаваплылык нәсәбең каршында. Икенче зур җаваплылык милләтең каршында. Чөнки нәкъ шушы милләт һәр кешегә, һәр нәсәбкә гасырлар сынау аша узган туган тел кебек бәһәссез нигъмәтен бүләк итә бит. Үз дәүләтен югалтып та үз телен, үз мәдәниятын, үз динен, үз гырфын, үз асылын саклап калыр өчен татар халкы соңгы саламга тотынган кебек китапка тотынып яшәгән бит. Белемле халык югалмады. Китап безнең куанычыбыз да, өметебез дә, бәхетебез дә иде. Мин үземнең алдыма иң зур бурыч куйдым. Беренче бурыч бу китапларны урнаштырыш яңа биналар табырга. Без кайларга гына бармадык, кемнәргә генә мөрәҗәгать итмәдек. Хәтта урамга демонстрацияларга да чыктык, транспарантлар, лозунглар күтәреп. Без хәтта забастовкада игълан иттек. Забастовка бик кызык забастовка иде. Без эштән туктамадык, әмма ләкин хезмәт хакы алудан баш тарттык. Безгә дәүләттән хезмәт хакы кирәк түгел. Уйлап карагыз, Татарстанда, гомумән Россиядә иң аз хезмәт хакы алып эшләүчеләр китапханәчеләр. Менә шулар хезмәт хакыннан баш тартсыннар әле. Буның дөньяда булганы юк. Башта бездән килделәр, инде алмагыз. Безгә экономия булар диделәр. Әмма ләкин экономия гына булмады, тавышы да чыкты. Нәкъ менә халык тарихы, татарның бар булмышы китап тарихына береккән булса да, аның үз аңын үстерердәй, дәрәҗәсен күтәрердәй, фәнни, гыйльми, фикри дөньяда үз урынын булдырырдай төп көчтән ул мәхрүм булып яши. Кайсы милләт үзенә мәгънәле, иң бөек һәйкәл кора ала? Мәсьәлә зур. Сыйдырмый тар шигырьләр үлчәүе дип әйтер иде Тукайбыз. Әмма яңа рухи яңарыш тойымлаган татарның үз милли китапханәсен булдыруга миллионнарча китап язмышына җаваплы Разил Вәлиев һәм аның фикердәшләре, җан дуслары, татар галимнәре Әбрар Кәримуллин, Миркасим Госманов җиң сызганып керешәләр бу эшкә. Тәвәккәлләр язлар китерәдиләр бит. Гадәти республика китапханәсен милли китапхана дәрәҗәсенә күтәрү, яңа фәнни оешмага белгечләр әзерләү, филиаллар ачтыру, биналарны төзекләндерү, яңа җиһазлар белән тәэмин итү, китаплар бастыру һәм иң мөһиме, милли китапханәдә татарның байлыгын колашлаган, аның җанын сыйдырган кул язмалар һәм сирәк китаплар бүлеген булдыру. Бу олы тарихны аңында, иңендә йөрткәннәр генә бу бөек мөгъҗизага тиң булган эшкә бәя бирә алырдыр.
Күптән инде, күптән очрашкан юк. Җыя иде безне Батулла, ул көннәрдән бар яткар калды. Үткәннәргә юл юк кайтырга. Күптән инде бергә дулаган юк, кабынган юк, дөрләп янган юк. Үз илеңдә үзең хуҗа булып, мәйданнарда батыр калган юк. Күптән инде күптән елаган юк, зиратларда яшьләр сыккан юк. Йодрык тинәп, нәфрәт сүзе сөйләп, урамнарга ярсып чыккан юк. Күптән инде күптән адашкан юк, гынах кылган азган тузган юк. Ширек күлнең шомлы бакчасыннан карурманны җырлап узган юк. Ул бер кайчан да үз язмышын халык язмышыннан аерып карамады. Татарстанның конституциясе, телләр турындагы законны тормышка ашыру, дәүләт программаларын төзү язу, милли хокукларыбызны кире кайтару һәм яклау, аның сәяси биографиясе кыша алмаслык хезмәтеннән гыйбарәт. Яңа тарихыбызга керткән өлеше олы һәм бәясез. Аның өчен татар дөньясы Татарстан белән генә чикләнмәде. Нәкъ менә Разил Вәлиев, Туфан Миңнуллин белән берлектә чит төбәкләрдә һәм чит илләрдә яшәүче татарларга ярдәм итү, акчалата гына түгел, ә милли кадрлар, укытучылар әзерләү, дәреслекләр белән тәэмин итү турындагы законны Татарстан конституциясенә нәкъ менә алар кертеп җибәрә. Мәгариф өлкәсендә барган бихисап үзгәрешләргә дә кул кушырып та, хуплап та, дәррәү кул күтәреп тә, дәшмичә утырып та кала алмады ул. Мәсәлән, федераль уку стандартларына милли төбәк компонентын кайтару өчен күпме хатлар язылды. Туган телләр турындагы законга төзәтмәләр керткәндә дә аның йөрәге ярылды. Ни кызганыч, дигәнгә мә дип торучы күндәмнәр айга менеп кычкырсаң да сукыр-шукрак булып кала бирде. Иң авыры, иң кыены син сөйләгән сүзнең бер нәрсәгә дә тәэсир итмәвендә. Кеше кадере булмаган илдә милләтләр, телләр, диннәр тигезлеге турында сүз алып бару мәгънәсез нәрсә дип әдипнең әйткәне бар. Авторы законопроекта оставили без внимания тот факт, что понятие «родной язык» и «государственный язык республик» не являются равнозначными. Право устанавливать государственные языки – одна из особенностей конституционно-правового статуса республик, отличного от статуса других субъектов Российской Федерации. Отмена полноценного изучения государственных языков Республики Российской Федерации неизбежно приведет к нарушению функционирования этих языков в качестве государственных. Не учтена здесь и правовая позиция Конституционного суда Российской Федерации, постановлением которого 16 ноября 2004 года норма законодательства Республики Татарстан об изучении татарского и русского языков как государственных языков Республики Татарстан были признаны не противоречащими Конституции Российской Федерации. Минем һәр бер чыгышым милләт язмыш турында, халык язмыш турында, республика язмыш турында, әдәбият, сәнгать язмыш турында, мәдәният язмыш турында. Һәм әдәбиятта шулай ук язучы кешенең төп темасы ул милләт язмышы. Моны миңа һәр вакытта тукып килә Туфан ага Миңнуллин, без аңа бик тә дус идек. 45 ел буена без аңа янәшә бардык. Мин аны хәзер бик тә юксынам. Ул һәр очраган вакытта кайда гына чыгыш ясаса да әйтә иде, язучы кешенең иң төп максаты милләт язмышы. Язучының да милләт язмышы, депутатның да милләт язмышы. Менә 90 елны декларация кабул иткән вакытта да мин чыгыш ясаганда нәкъ шушы турыда сөйләдем. Конституцияны кабул иткәндә 92 елда нәкъ шушы турыда мин чыгыш ясадым. Һәр елны бюджет кабул иткәндә дә мин мәгарифкә күп акча бирелгән, күпме бирелмәгән, күпме кирәк, мәдәниятка күпме кирәк. Мин шуларны иң беренче планга куеп, алга куеп сөйләдем. Чөнки милләт булмаса, миңа милләтемнең язмышы уңай булмаса, хәл ителмәсә, миңа бу дөньяда яшәүнең бер кызыгы да юк. Ул сәясәт өлкәсендә бигрәк инде менә татар дәүләтчелеген торгызучырында инде ул зур өлеш керткән кешеләрнең берсе, ул дәүләт советында инде 20 елга кадәр депутат булып торды. Әмма депутатларның да бит төрлеләре бар иде. Инде еллар буе күренмичә, тавышлары чыкмыйча, әмма Разил Исмәгыйлович ул инде бик күп проблемалар буенча чыгыш ясап, аларны күтәреп, ул дәүләтчелек, татар теле, татар мәдәнияте, шулай ул дәүләт советында менә мәдәният һәм
тел буенча комиссияны да җитәкләде. Шуңа күрә әлбәттә аның бу өлкәдә керткән өлеше бик зур булды. Разил үз вакытында татар театрында балкондар, листовкалар ташлап башлаган иде үзенең эшен. Шул эшен дәвам итте. Билгеле, ул шагыйрь буларак та, сәясәтче буларак та күп эшләр эшләде. Аның җырларын алга таба җырлар дип уйлыйм мин. Менә инде татар телен яклап, аннан соң мәдәниятне алга сөреп эшләгән эшләрен шулай ук кешеләр онытмаслар дип уйлыйм мин. Аннан соң аны бусы бәлки бик күп кешеләр белмиләрдер. Разил бик күп yerде төрек татар лицейларын үстерү буенча. Мин дә аның белән эшләдем, шуңа күрә ул вакытта Төркиягә дә бардык. Күп тапкырлар. Ул кирәк шөгыль дип уйлыйм мин. Татарлар кайбер нәрсә өйрәнделәр шуннан. Бу яктан караган вакытта билгеле Разил ул күп кырлы батыр тормыш үтте. Он в 19 лет сказал: давайте поживем. А теперь, чтобы пожить вместе, оказывается, надо очень много сделать. И когда какой-то один народ угнетается другим, это неправильно. И пути этого разные бывают. Поэтому вот богатство заключалось в том, что он пытался разными путями. И словом, и делом, и опытом, и политическими средствами. Это не правильно, это желание сделать, чтобы было лучше. И вы обратите внимание, что в конце концов опыт Татарстана оказался очень важным. Страна сложилась, она стала понимать интересы отдельных наций. Не в той степени, может быть, как сегодня это и надо, но тем не менее это уже единая страна. И очень многие сегодня говорят: Советский Союз хороший был, оказывается. Это же тоже. Это касается не Татарстана, это касается общечеловеческого отношения. И просто вот в этом отношении у нас были, скажем, какие-то недостатки. Вот с ними боролся. Разил Валиев бу әллә әкият булды, әллә легенда булып калды. Әмма ләкин без аның дуслары, без аның туганнары, шуның өчен ул безнең йөрәгебездә, ул безнең күңелебездә, ул безнең мәңгелек урыныбызда. Аның исеме пароль булып калды. Тогрылыкка, халыкка. Халыкны саклау, телне саклау, татарны яклабыз да саклагыз да дигән аның азакы сүзләре булды. Бүтән тормышын, бүтән гомерен, бүтән көчен, бүтән энергиясын, сәләтен шушы максатка ул салды һәм безгә юл күрсәтеп калдырды. Разилне аны үз вакытында без анарга рәхмәтен дә, анарга бәя дә бирергә өлгермәдек. Гафу итәсең, туганым. Киләчәктә кемнәрдер килер, әмма ләкин алар инде Илһам Шакиров та булмас, Мирхасим Усманов та булмас, Абрар Каримуллин да булмас, Фәрида Кудашева да, Әлфия Абзалова да булмас. Әмма ләкин мин өмет өзмим. Өмет шайтандай, киләчәктә дә җырчыларыбыз да, язучыларыбыз да булыр, ләкин алар башка төрле булыр. Тарих тәгәрмәшен беркем дә туктата алмас. Шагыйрь сүзенә дә беркем дә киртә сала алмас. Бу аның жан авазы, бу аның кан авазы. Разил Валиев гомре буе туктап калсаң сынасың, сыгыласың, җиңеләсең, таш астыннан су акмас дигәнгә дә, безнең канда уйный торган ташкын әле булганда туктамас, тынмас, тындырмас халыкның өметле киләчәгенә дә ихластан ышанып яшәде. Мин көләргә өйрәтермен сине. Тик елама гына, елама. Ул китте, дип җавап бирдек бүген аны сорап килгән елларга.